Кая гына гомер итсәк тә, һәммәбезнең үз тормыш казаны бар. Ерактагы якын кардәшләр, якындагы кызыклы шәхесләр, күрнекле кешеләр, танылган һәм танылмаган талантлар. Очрашып күрешәбез, сөйләшеп серләшәбез, шаярып көлешәбез. Без һәр вакыт куйда, күп вакыт юлда. Кузгалдыкмы? Киттек әйдә! Что в коллективе увлеченно поют татарские народные песни, что в составе этого коллектива есть даже семья. Я хочу обратиться к руководителю коллектива Васиму Ахметшину. Расскажите несколько слов о вашем ансамбле. Участниками нашего ансамбля являются строители, торговые работники, преподаватели. И всех нас объединяет одно – это любовь к нашей татарской музыке, к татарской песне. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Әлеге тарихи кадрларда сез заманында татар дөньясын гөрләткән Ныкрат вокаль ансамбле чыгышын. Бу иҗади коллектив хакында 1983 елда Россия телевидениесендә эфирга чыккан җырлы сюжетны күрә алдыгыз. Васим Әхмәтшин җитәкчелегендә 18 ел яшәп килгән, күп җирләрдә гастрольләрдә булып, үз иҗаты белән халкыбызны шатландырган ансамбль ул. Коллективның төп солисты Асия Әхмәтшина, Васим әфәнденең яраткан тормыш иптәше, бүген инде ике музыкант егетнең әнисе һәм иҗатка битараф булмаган оныкларның дәү әнисе дә. Алда сезне әлеге талантлы матур гаилә белән җыр-моң сәнгате, аның үткәннәре һәм бүгенгесе хакында сөйләшү, башка төрле темаларга аралашу, истәлек хатирәләргә нигезләнгән фикер алышулар көтә. Без Ныкрат ансамбле белән бер туктамый гастрольләрдә инде. Авылларда да йөрибез, теге районнарга да барабыз, Казаннан шалтыраталар телевидениедан, менә фәлән төрле җыр кирәк, яки яңа елга багышланган, яки арышларым, будайларым, яңа елга ипитоз, менә шул бәйрәменә карата безгә заказ бирәләр, Васим җырны яза да барып төшәбез инде ул чагында. Игътибарыгызга Ныкрат вокаль ансамбле башкаруында тагы бер матур җыр тәкъдим итәбез. Бу юлысы Асия һәм Васим Әхмәтшиннәрдән кала, аларның олы уллары Эдуард кушылып, җырлап, моңланганын тыңлагыз. Хәзер сез экраннарда күргән әлеге матур парның олы уллары Эдуард та инде бу яше белән генә җитлеккән түгел, шәхес буларак та зур үсеш алган, өлгергән кеше. Американың Хьюстон шәһәрендә уңышлы итеп иҗат итүче танылган саксофонист ул.
Әміне тапшыруыбызның төп геройларына әйләнеп кайтсак, үткән көмір хакында бик еш уйланса да, һич кенә дә моңаймыйлар. Молодцы, афәрин. Осия гомер узды бит инде. Узмады нишләп узсын бит әле япь-яшь. Алдан белеп булса икән, тагын ниләр күрәсең, яздырыр идем ясмыштан, кавышулар сүрәсең. Ананда бер төстә булып, эшләренә керәсең, мәхәббәткә саксык булып, азгын инде күрәсең. Танылган композитор һәм җырчы белән сөйләшүне без беренче карашка гади генә булган бер сорауга җавап алудан башларга булдык. Җыр ничек туа, дөньяга килә икән бу талантлы гаиләдә? Осия матур шигырьләр, эчтәлекле. Менә мәгънәле, тирән мәгънәле шундый шигырьләр эзләп таба да, Васим, менә моңа язарга кирәк. Мин әле битеге башка эш нитсәм дә ул куя. Әле тотындыңмы? Вот, менә шушылай китәбез, әйме? Вот. Кой берсе бар шундый җырлар. Менә шигырьне бирә, һәм мин шул ук моментта мәйтәм җыр әзер. Мин беренче җырлыйм башта. Иң беренче булып буенча өйрәнәләр башкалар. Берсендә кем әйтте саңа, Зәйнәп, синен җырларга куркалар бит дип әйтүче дә булды, конечно. Әнә шундый гади ысулларны куллану күңелләрнең иң нечкә кылларын тибрәндерә алырлык көйләрне барлыкка китерә. Дөньяга танытырлык музыкаль әсәрләрне иҗат итәргә ярдәм итә икән. Бу хакта сөйләшүне тормыштан алынган конкрет мисалга тукталып дәвам итәбез. Интернет челтәрендә хәзер бик каты популяр җырыбыз. Ул инде туганнар турында. Безнең Уфа шәһәрендә, Минзәледә бергә эшләгән ул Дом культуры директоры иде Лиза Әхмәтгалиева. Без инде яшь специалистлар, бөтен яшь специалистларны өйләренә кайтып ашатып йөридер инде ул яңа килгән кешеләрне. Шулай балалары шунда булгач, бер кызы Уфага китәргә мәҗбүр булды инде бу пенсиягә чыккач. Карыйбыз, Лиза шигырьләр яза. Бу коронавирус белән бик нык чирләде ул аннан соң. Мин әйтәм, Васимгә кара, Лизаның шундый туганнар турында яхшы шигыре бар икән. Әйдә әле шушыңа җыр язарга кирәк, әзрәк положительный, яхшы эмоция булсын аңа дип. Шулай туганнар турындагы җырны җырладык инде. Кадерен белик туганнарыбызның, исән чакта ешрак очрашыйк. Каршы утырып, күзне күзгә төбәп, шатлык кайгыларны бүлешик. Ирек Зарипов дигән безнең җырчы да ул, конференцда инде бик хәтер шалтырата. Осия апа, сезнең җыр белән бөтен интернет тулган итә. Нинди җыр белән? Без Лизага гына җибәрдек бит аны. Лиза җибәргән Октаныштагы туганнарына, тегеләр туганнарына шайтып таралган бу 2 көн эчендә. Менә 2 ел бит инде тагын яңадан безгә җибәрә башладылар шул җырны. Австриядан да, Голландиядан да, Төркиядән да, Минскидан шунда төрле җирләрдә инде. Сезгә ошаган ирле хатынлы җырлыйлар, сез түгелдер инде бу. Улым әйтә, сез ди, мин әйтәм, сез түгел дип, берсе шулай безгә җибәрәләр шул җырны. Җылый, шулай итеп бөтен туганнарга бирдек дип, хәзер менә бүгенге көнгә карый торган җыр дип җибәрәләр. Туганнар, күп кеше туганнарын югалтты, хәтта мин дә абыйны югалттым, әйме. Лиза үзе дә инде ортуфрагы җиңел булсын. Мәрхәмәтле, ягымлы, кунакчыл кешеләр. Иң мөһиме, талантлы тапшыру геройлары белән без төрледән-төрле башка темаларга да сөйләштек. Иң кызыгы артистлар һәм җырчы язучылар хакында фикер алышу булып чыкты. Иҗат кешеләре арасында бу матур гаиләне ихластан яратып, аларга зур хөрмәт белән караучылар хайран күп булып ачыкланды. Илдар Юзеевның Васим һәм Асия Әхмәтшиннәргә багышланган кыска шигыре генә дә ниләр тора. Искиткеч шәп язылган ул. Чын-чынлап җимеш, иҗат җимеше. Каян килә моңнар Минзәледән, Мамадыштан, Сарман, кай яктан. Сез икән ул безне һәм халыкны җырлап йоклаткан һәм уяткан дип. Мондай сүзләрдән соң ничегендә. Гашыклар тавында дигән спектакльгә Васим музыка язды. Илдар Юзеев. Ул автор.
Җырчы Салават Фатхетдинов белән Васим Әхмәтшин күптәнге танышлар икән. Аларны яшьлек еллары кайчандыр бергә атлаган иҗат юллары берләштерә. Салават белән институтта укыган вакытта без инде бер-беребезне белеп, инде гастрольләргә, зачетлар, экзаменнарны алдан ук биреп, экзаменнарны бирәләр дә шабашка концертына китәләр. Кояклардан Салават да. алып баручы. Мин дөрес аңлыйм. Салават сез зав клубтан беренче иттереп конференция итеп чакырганчы сүзегезгә. Һәм шуннан соң әкертен аннары бик кызу зур дәрәҗәләргә ирешкән. Әлбәттә сезнең ярдәм дип тулысы белән әйтү дөрес тә булмас. Әмма шулай да ниндидер тәргиш булган иде. Шулай. Булгандыр чуть-чуть кенә. Салават концертлар белән килгәч, безгә бик яхшы пригласительный билетлар бирә инде ул. Әйтик, анда 6-7 рәттән андаймы, урта бер җирдә. Һәм концерт барышында менә мине Татарстанга китерде. Бернинди министр да түгел. Менә Васим Әхмәтшин. Әйдәгез әле без аңа кул чабыйк. Салават әйтә, синең җырларың спектакльләргә язылган җырлар кебек ди. Ул шулай булмас иде дә, Васим ул 60лап спектакльгә музыка язмаса. Чаллы, Әлмәт, Оренбург, Минзәлә театрларына. Фәлсәфи уйлау. Бәлки шулай. Минем үземә ошый, ошамаса. Мин качагында аның җырларын өйрәнгәндә, җылы-җылы өйрәнәм. Салават танылган композитор Васил Әхмәтшиннең нинди җырларын башкара? Сез яшәргез. Ул 60 яшемә Чаллыда юбилей концертны оештырганда, ул ике баянист белән Шафагат анда тагы кем инде? Альфред инде. Альфред булды микән инде? Тәрәзәләр әни күзләрен җырлады. Кызганычка каршы Яңа гасыр телевидениесе фондында Васим Әхмәтшин көенә язылган бу җыр Салават Фатхетдинов башкаруында юк икән. Әмма тәрәзәләр әни күзләре дип моңланган башка талант иясе Илсафка юлыктык без. Рәхим итеп тыңлагыз. Tərəzənini aşıb şaşardı ul qışığın əni iniydi Tuğal şirən gittim bəxət izlər bəxət dağaşından üzüldü Qaytıb giləməni sıxmağandan Qayvənimin izləri Qaqdaş qadaqlanğan Tərəzələr əni күзләре Салават Фатхетдинов башкаруында зур сәхнәдән яңгыраган әлеге җыр юбилярның күңеленә май булып яткан булса кирәк. Ә менә аннан соң сәхнәгә менгән бүләк Бөтенләй эретеп җибәрде сезне. Шулай булдымы? Бу хакта сөйләп китә аласызмы? Сезнең скорость арттымы бу бүләктән соң? Скорость арттымы? Менә бит юбилейда миңа. 60 яшь. 60 яшендә скутер бүләк итте. Һәм аның bütün музыкантлары чыгып Салаватның сәхнә тутырлар. Һәр берсе букет белән. Чыктылар да bütün сәхнә чәчәкләр белән тулды менә шулай. Ул Фозының рәхмәтен шулай. әйе шулай. Әйе. Күп кеше спонсорлык. Ой, сез бит Салаватны беләсез, безгә ярдәм итмәс микән дип безгә шалтыратып интектерәләр. Акча темасыннан тагын бер күңел темасына. Сез белән шул кунакчы. Гомер буе bütün артистларны үзегездә кабул итеп яшәгәнсез дә. Истәлекле бер диваныгыз да бар. Санап китегез әле, ул диванда нинди танылган шәхесләр утырган? Утырган түгел, йоклаган. Утырып торучы алар күп, бездә кунып Гәрәй Рәхим, Илдар Юзиев, Рөстәм Мингалим, Радиф Гатауллин, Роберт Миннуллин, әйме Айдар Хәлим, Мустафа Шаһинур. Мустафа. Хәтта всемирно известный колдун Светлана Тим. Ул хәзер Австриядә яши микән, Тимофеев белән аерылган, хәзер Тим түгелдер инде ул. Анда күп инде, булай
Габделфәтләрен дә хонып чыкканы бар. Анда болай утырып кына торганнары күп индилар, аны Нәфкатләр, Зөһрә Шәрифуллиналар, Вилюсманов, конечно, бездә байтак кына кунганы бар инде. Фердинанд Салахов да кунганы бар инде. Фердинанд ничек? Әйе, Фердинанд бит дашы парлы ялгыз. Вәсим сүз алып килде. Менә ди шушыңа җыр кирәк дип. Парлы ялгыз. Әйе. Вәсим төн чыкканчы эшләп атты. Һәм дөньясын безгә килеп ята тыңлап ана турында балладыны. Ята ана турында баллады. Ул аны тыңлады да, бу бит Алексей Алешенко сынок булган бит бу дип прямо балконга башын куеп, минем запись буенча өйрәнеп, һәм дөньяның шундый авыр моменты иде филармониядә. Имда оркестр белән җырлаган моны. 9 мәртәбә поклонга чыктым дигән аның хатлары да бар, әйме шул ук турда. Бүтән артистлар уратып алдылар. Кем язды моны? Кем язды бу җыр дип. Туганым Васим дип әйттем дип, ул шулай сөйләшә. Ничә уйлыйсыз, нәрсә тартып торасыз? Артистларны сезгә кайгыз. Кунакчыллык. Юк, ул алай соран булмау. Кой бер кеше соран. Очрашу барышында тапшыру геройлары Вәсим Әхмәтшин көй язган җырларны башкаручы күп санлы артистларны горурланып искә алдылар. Һәм аларга рәхмәтле булулары хакында сөйләделәр. Венера Ганиева ялгыз гармунны җырлады. Зейнәп бер хатны җырлады, Умырзаяны җырлады. Заманалар сытып сынаса да, сындырмадың собыр канатым, иңемдәге изге фәрештәмдәй, сак булганың өчен яраттым. Алар дуэт белән җырладылар Сабыр канатым дигән җырны. Гамир Гайфетдинов шигыре, әйме? Азат Хусаинов. Азат Хусаинов әллә чаклы җырын җырлады, Равил Галиев җырлады, Илсаф җырлады. Габделфәт менә күңелекәем тулымын гына тыңла гына менә җыларлык итеп җырлады ул Мөхәммәд Мирза шигыре, әйме? Җыр бар. Музыка язылган. Шулай бит? Әйе, күп инде ул. Аны җырга. Әле төгәл сонында белмибез әле. Эстрадага карашлы һәм миңа калса урынлы тәнкыйть яңгырады бүгенге әңгәмә барышында. Безнең заманда бит авторсыз җыр җырлау юк иде. Мин аны хәзер дә гомеремдә дә авторларны әйтмичә җырламыйм. Ул иң нык мәдәниятсезлеккә керә, наданлыкка керә. Анасын чыгаларда исәнмесез хәерле кич диләр һәрберсе. Миңа шул ошамый. Бу бит инде концерт башланды. Конферанс исәнмесез хәерле кичне әйтте, әйме? Булар как будто яңа башланган шикелле. Исәнмесез хәерле кич һәм һәрберсе тозсыз, уятсыз анекдотлар сөйлиләр. Теге Марсель Галиевның әйткән бер сүзе, менә шул хәтле үтемле сүз, әйме? Сандугач кисәк кенә сайравыннан туктап сөйләшә башласа кызык булмас иде дип. Җырчы җырларга тиеш. Мин һәр вакыт әйтәм, күлмәк җырламый ул. Нинди генә күлмәк кисәң дә, кайсышын генә күрсәтсәң дә, һаман күлмәк тектерәләр. Кайчан да ачу килә, бу күлмәкне оправдать итерлек тавышы юк бу кызның дисең. Күлмәк шәп, но җыры юк. Асия ханым башкаларга карата гына теләпчән түгел. Үзенә һәм якыннарына кагылышлы мәгълүматны да ул һәр нәрсәне яшермичә, барны шикәлекләре белән турысын әйтеп бирүчеләр рәтеннән. Мисал өчен әңгәмә барышында яңгыраган тапшыру геройларының яшәү урынын үзгәртү, Казан тирәсен сайлаулары хакындагы фикерләренә кулак салыйк. Монда күчеп киләбез дигәч, Азат Хусаинов бит инде Татарстанның халык артисты, безнең дустыбыз, күп җырларны җырлаган. Анда зиярат бармы дип сорадым башта. Әллә кайларга илтеп йөрүсе булмады. Без монда Казанны үзелеп сөйгәнгә дип түгел инде. Балалар монда булганга. Шаллыдан җан безгәнгә түгел. Шаллыны яратабыз. Без анда урамда бөтен кешеләр исәнләшеп йөрибез диярлек. Чөнки гомер анда безнең 40 еллап хәзер гомер үтте, әйме? Шулай балалар монда булганга, балаларга якынлашу өчен инде.
Озак еллар музыка мәктәпләрендә балаларны тынлы уен караларында уйнарга өйрәтүче тәҗрибәле мөгаллим буларак хезмәт куйган Вәсим Әхмәтшин, аның укучы балаларга карата булган таләпчән һәм шул ук вакытта ягымлы мөнәсәбәте, талантлы укытучының танылган шәкертләре, эштә ирешкән уңышлары хакында сүз тотсак, китап язарлык. Гомер буе укыттым. Музыка мәктәбендә эшләдем. Балаларны яратам, алар мине яраталар. Укучы балалар хакында заклап сүз тотмыйча, бу юлысы без Әхмәтшиннәрдән бары тик үз уллары, үзләре кебек үк музыканы якын иткән балалары хакында сөйләүләрен сорадык. Эдуард инде безнең белән кичкенәдән үк җырларга йөрде. Безнең ансамбльдә солист буларак конкурсларда, хәтта аңа Татария дигән тальян гармонда бүләк иттеләр. Берсендә иң яшь җырчыга дип инде. Безнең өйдә 3 композитор. Ойда Эдуард бит кичкенә чагыннан ук 8нче класста менә ук оңашаклы да язды инде ул. Рөстәм Мингалим сүзләрне әгәр берәү әйтсә, менә аның яңа аранжировка белән җырлап җибәрде ул. Әгәр берәү әйтсә, җир яначак дисә дип. Аннан соң әнинең сүзләренә Фатыйма Зарипова белән минем әни "Без әбине яратабыз" дигән җырны язды. Аннан соң Эдуард Шәмсия Җиһангирова сүзләренә "Синсез яши алмыйм, сөйгән яр". Ул бик яратып җырлый мин ул җырны. Шулай ук Айдар инде ул башта инструменталь әсәрләр язды. Консерваторияга композиторлыкка кереп, шунда композиторлыкка укып чыкты. Син минем канатым, син минем зул канатым, җиде урталарыма яратам дип кадыйм. Сөйгебеләр сине чәченең күчләре, балалар үсеп җитәләр мәхәббәт җимешләре. Сөйгебеләр сине чәченең күчләре, балалар үсеп җитәләр мәхәббәт җимешләре. Яхшы әңгәмәдәшләр, ачык, игелекле кешеләр белән озаклап сөйләшеп, гөрләшеп, ә бүгенгедәй талантлылары белән әле җырлашып та утырырга була. Тик менә вакыт кына кыса. Хушлашу һәм комплиментлар әйтү вакыты да җитте булса кирәк. Бу юлысы без аларны кыскартып кына эфирга да бирергә булдык. Алар әлеге матур очрашуга ниндидер җылылык, ихласлык өсти кебек тоелды миңа. Ялгышкан булсам, гафу. Зур рәхмәт, сезнең белән матур итеп чәй эчтек, аралаштык. Үзебезнең менә гомеребездә без нинди генә журналистлар белән инде әңгәмә аралашмадык, менә бүген мин инде уйлыйм, без тагы бер яңа фикерли белә торган һәм безнең күңелләребезне менә актарып чыгартыра торган кешебез Альберт Хөсәйнов икән. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Шулай безнең ишебезне шулай менә актарып, менә булай итеп сала белгәнегез өчен. Саулык, сәламәтлек, күңел тынычлыгы һәм әлбәттә инде яңадан-яңа иҗади уңышлар сезгә. 70-кә җитеп тә йөрәк тибеше, күңел кичерешләре һәм тормышка карашлары белән үзләрен әле нибары 18дә хис итүче ягымлы пар, талантлы кешеләр. Заманында зур сәхнәләрне дөрләтеп гөрләткән, әле бүген дә утта янып һәм балкып торган күренекле шәхесләр. Хөрмәтле тамашачылар, шушы урында мин дә сезнең белән саубуллашып торам. Исән-сау булыгыз. Һич кайчан, нинди генә сәбәпләр булса да, төшенкелеккә бирелмичә, безнең тапшыру геройлары кебек моңланып, әмма моңаймыйча, кешеләр белән матур итеп аралашып, янәшәдәгеләргә якты нур сибеп гомер итегез. Мәрхәмәтле һәм кунакчыл булып яшәргә омтылыгыз. Ah
tamoshachilar, biz bugun qonaqda Osiya ham Vasim Ahmed Chinarda bo'ldik.